белән сәлам юллыйм. Болын чәшкән булып үсәмен. Гөрләп торган иген кырларыңа яңгыр тамчың булып төшәмен. Күптән инде сиңа кайтканым юк. Рәнҗемәче газиз җиркәем. Уйнап үскән тугай болыннарның бик сагындым назлы җилкәем. Сез таралгач, авыл тынып калган. Урамнары хәтта тарайган. Күрше апалары ылыгайып, шикә чәшкәйләре агарган. Шаугыр килми никтер бала чага. Яшьләр азайган шул авылда. Газиз җирем, сине ташлап китеп бәхет эзли алар калада. Күпме өйнең тәрәз капкачлары ачылмаска диеп ябылган. Юкмыни соң туган нигезләрен кайтып күрим диеп сагынган. Сиңа кайтсам минем авылкаем, иркенәя сулыш алулар. Күңел өчен шул да җитә бугай. Кирәк түгел дәва дарулар.